ничек уйлыйсыз, балаларның иҗади сәләтләрен ачуны нәрсәдән башларга кирәк? Нигәдер әтиәниләр театр студиясында мәсәлән, уйныйлар, көләләр, җырлыйлар, менә уен дип кабул итәләр аны, әйме? Юк. Юк. Бу җитди эш. Менә быел инде педагоглар арасында без Камал театрының иң талантлы артистларының берсе, Татарстанның ат казанган артисты Алмаз Сәгъдиев. Иң дигән сүз, бала чагы булырга тиеш баланы. Бала чагы булырга тиеш. Һәм инде әлбәттә баланы карарга кирәк. Кайчан укыта башлый укытучы баланы. Ул үзе дә баладан өйрәнә нәрсәдер. Әтиәниләргә шул вакытта уларның балаларына нинди киңәшләр бирер идегез? Дулкынлану, мен кыз дулкынлану дигән әйбер, ул нормаль кешедә булырга тиеш. Ката ясарга, куркырга кирәкми. Ә бәлки ул бөтенләй трикадан килгәндер. Минем өчен костюмда мөһим түгел, шигырьдә, менә мин үзем турында әйтәм, һәм мин хәзер ихлас. Миңа балаларның ачык булуы кирәк. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Баланы бишектән өйрәтте татар халык мәкале. Балаларның иҗади сәләтләрен ачуны ничек һәм нәрсәдән башларга кирәк? Бүгенге әңгәмәбез шул хакта булыр. Тапшыруыбызның кунаклары Апуш татар балалар театр студиясе җитәкчесе Алия Фәйзрахманова һәм Татарстанның ат казанган артисты Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры Алмаз Сабирҗанов. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Хәерле көн, Гөлүсә. Исәнмез, хәерле көннәр. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Без чакырган җиргә киләбез. Бик әйбәт. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Гомумән алганда, Казан шәһәре мэриясе телебезне шул вакытта инде мәдәниятебезне үстерүгә үзеннән бик зур өлеш кертә дип әйтергә кирәк. Һәм аның ачык мисалы ул да булса Апуш татар балалар театр студиясе. Шуннан да инде әйтергә кирәк, бу бик зур һәм бик саллы эш. Әңгәмәбезгә күчкәнчә әйдәгез әле башта әлеге студия хакында сюжет карап үтик. Игътибар экранга. 2022-2023 уку елында Ленин исемендәге Мәдәният сарае һәм Чулпан мәдәният үзәгендә Апуш татар балалар театр студиясе эшләр дип көтелә. Билгеле булганча, әлеге студия нәни актер һәм актрислар өчен былтыр гына үз ишекләрен ачкан иде. Әйтергә кирәк, Казан мэры патронажы астындагы әлеге проект тиз арада зур уңыш, әтиәниләр арасында абруй казанды. Балалар өчен үсеш, иҗат һәм илһам чыганагына үрелде. Апуш алга барсын өчен иң күп көч куючыларның берсе аның җитәкчесе Алия Фәйзрахманова. Ул үзе дә профессиональ актриса, балаларга белем бирүне максат итеп куйган шәхес. Студиягә йөрүче балаларга дәресләрне республикабыздагы әйдәп баручы театрларның артистлары бирә. Алар арасында Алмаз Сабирҗанов, Зөлфия Вәлиева, Миләүшә Шәйхетдинова, Ринат Мифтахов, Гөлнара Шәйхетдинова, Миләүшә Гыйльметдинова, Илсәр Шәһапова да бар. Шуннан да, менә әлеге студия милли сәнгатебезне шул вакытта инде телебезне үстерүгә үзеннән әйтеп бетергесез зур өлеш кертә. Менә ничек уйлыйсыз, балаларның иҗади сәләтләрен ачуны нәрсәдән башларга кирәк? Ничә яшьтән балаларны күзәтә башларга? Миңа калса инде ул кичкенәдән туганнан ук күренә, әгәр дә ул үз-үзен һәр вакыт тәкъдим итә торган бала була икән, һәр вакыт ниндидер иҗат янында йөри торган шул ук. Мәсәлән, балалар бакчасында дип әйтик инде, балалар бакчасында аңа шигырь бирелә икән, ул рәхәтләнеп һәр вакытта курыкмыйча шушы йөкләнгән вазифаны эшли икән. Димәк, игътибар бирергә кирәк. Һәм бик еш театр студиясына шундый әтиәниләр килә. Менә минем балам бик оялчан, ул шуның хәтле борчыла дип әйдәгез, мин аны театр студиясына менә шул үзен әзрәк ачыр өчен сез нәрсә дип әйтерсез икән дип менә бик еш шундый сүз белән киләләр. Бу очракта инде әлбәттә эш зуррак һәм менә шул
шеширеп тора торган деген сүз бар бит инде эми татар тилинде эми шеширеп тора торган балаларга аларга юнәлеш кирәк. Профессиональ юнәлеш. Ничә яшьтән дигән инде аның 3-4-5 яшьләр иртәрәк әле. Балалар ял итсен, бала чагы булсын, балалар бакчасына йөрсен. Хәтта мәктәптә дә менә 7 яшьтән ул керә мәктәпкә, аңа булай да стресс, әйме? Ул яңа уку парт артында утыруга киләме? Һәм менә студияга да шулай 7 яшьтән бирәләр, иртәрәк. Иртәрәк бала әле үзен аның хәтле нигәдер әтиәниләр театр студиясында мәсәлән, уйныйлар, көләләр, җырлыйлар, менә уен дип кабул итәләр аны, әйме? Юк. Юк. Бу җитди эш. Монда нинди генә дәрәҗәдәге студия булса да дип әйтик инде, нәтиҗәләр күрсәтергә кирәк. Булмаса да, барыбер һәрбер эшкә һәм шулай театр эшенә дә бик җитди карарга кирәк. Җитди караган очракта гына нәтиҗә була. Шуңа күрә 8 яшьтән менә мәктәпкә ул укырга керде. Һәм инде ул үзен ничек итеп тәртипнең нәрсә икәнен белә, дисциплинаның нәрсә икәнен белә. Менә шул вакытта 8, иң әйбәте 9 яшь. Иң адекват, ул инде биремнәрен дә адекват кабул итә. Шуңа күрә дә без дә студиябызга 9 яшьтән чакырабыз балаларны. Менә быел инде педагоглар арасында без Камал театрының иң талантлы артистларының берсе, Татарстанның атказанган артисты Алмаз Сәгъдиев. Иң дигән сүз, исәнмесез тагын бер тапкыр. Менә Алмаз, бу бит инде сезнең өчен яңа тәҗрибә дип әйтергә кирәк. Гадәттә бит инде яңа бер ничектер әзрәк куркытып та калырга мөмкин. Менә сезнең очракта ничегрәк булды? Менә әйтеп киттегез, теге баланы тәрбияләү бишектән башлана әлбәттә. Менә Алия Госмановна әйтеп китте. Чынлап та менә бала чагы булырга тиеш баланы. Бала чагы булырга тиеш. Һәм инде әлбәттә баланы карарга кирәк, үстерергә кирәк. Ләкин аның үскәч бит кеше ничек кайсы якка формалаша. Ул менә ничә яшьтән беленә башлый. Менә самый теге иң оптималь яшь ул инде менә 8-9. 9 бездән шуңа күрә студияга без 9 яшьтән алып 15 яшькә кадәр җыябыз инде. Һәм минем менә монда килеп эләгүем бу командага дип әйтик инде. Әлбәттә дулкынландыргыч, ничек инде без бит тере кешеләр, барыбер теге бу өлкәдә профессиядә үзебез теге профессиональ дәрәҗәдә булсак та барыбер яңа формат, яңа команда, яңа йөзләр, яңа балалар, яңа локация, максатлар, яңа площадкалар. Әлбәттә инде дулкынландыргыч нитә китерә күңелгә. Ләкин барыбер мин теге үзем ничек дип әйтим инде, балалар белән эшләү тәҗрибәм бар. Әлбәттә, ләкин шуңа да карамастан барыбер мин чынлап әйтәм, дулкынланам. Әлбәттә, яңалык, минем өчен яңалык. Бу бер тәҗрибә булыр дип уйлыйм, чөнки иң беренче чиратта әйтәсем килә. Менә әлбәттә, мәсәлән, укытучы, педагог килә икән яңа эшкә, инде балалар укытырга, ниндер шул өлкәдә, бигрәк тә театр өлкәсендә, ул беренче чиратта үзе дә өйрәнә. Менә балалардан да өйрәнергә кирәк бит. Менә шундый бар мизгел, менә кайчан укыта башлый укытучы баланы, ул үзе дә баладан өйрәнә нәрсәдер. Буланы менә ул аны уйламый, ләкин ул барыбер кире аңардан нәрсәдер ала. Һәм менә монда әгәр дә шундый капма-каршы аралашу була икән уңай, димәк алга таба нәтиҗәсе дә зур булачак. Мин менә Алла бирсә, бу бик мөһим. Шуңа күрә безнең командада бик талантлы, сәләтле кешеләр, Аллага шөкер, менә берсе безнең белән Галия Госмановна. Рәхмәт сезгә чакыруыгызга. Мин моны әлбәттә тиз арада кабул итмәдем, чөнки каршылыклар белән театр төбендә саклап торып алды. Чөнки барыбер төп эш бит инде безнең театр, безнең теге графикны үзегез беләсез, барыгыз да белә, үзебез беләбез инде. Шуңа күрә аны ничек менә формалаштыру, оештыру, уңай ягын табу, вакытын табу. Әлбәттә теге Алла бирсә дип әйтик тә, җаен табарбыз. Иң мөһиме балалар килсен иде. Балалар килсен, кызыксыну булсын, без аларны каршы алырга әзер. Инде менә 5 куллап, ярар 2 куллап, 2 аяклап. Һәм нәрсә дип әйтим инде. Мин теге реклама буларга әйтәм инде. Безнең менә кастингыбыз башланып китте. Беренчесе, икенчесе булды инде аның 4 сентябрьдә. Ул булды безнең декабрьдә. Һәм инде менә алга таба Алла бирсә 11 сентябрьдә көндезге 12-дән кичке 6-га кадәр ул безнең булачак Чулпан мәдәният үзәгендә.
Менә беренче кастинг булып үтте дип әйттегез. Менә шуннан чыгып әти-әниләргә, шул вакытта аларның балаларына нинди киңәшләр бирер идегез? Беренче чиратта нәрсәгә игътибар итү кирәк? Беренче чиратта, беләсезме, иң беренче чиратта игътибар итәргә кирәк бу проект дип әйтик инде, бу башлангыч. Ул мэрия тарафыннан тәкъдим ителгән әйбер. Бу бер. Һәм икенчесе миңа калса, бу анда килгән укучылар, теләк белдерүчеләр барысы да бушка укыячак. Бу миңа калса, хәзерге заманда әйтеген теге акча заманында дип әйтик инде, менә мондай мөмкинчелек, мондай шанс тудыру, әлбәттә рәхмәт мэриягә һәм инде бу балалар өчен, аларның әти-әниләр өчен тагын бер өстәмә бонус дип саныйм. Монда инде кирәк. Бу тип бонус дип әйтсәң дә булыр иде. Чөнки монда белмим инде ничек килмәскә мөмкин. Моны инде файдаланмаслар Сүзен дәвам итеп, инде шуны да әйтергә кирәк, уку гына бушлай дип кенә әйтү дөрес булмас. Бөтен чыгымнарны мэрия үз өстенә ала, мэрия патронажы астында Апош балалар театр студиясы проекты һәм шулай спектакль чыгарганда бит без аны тулы тәнле, шундый югары дәрәҗәдәге профессиональ спектакль нәтиҗә буларак спектакль чыга. Спектакльнең үзенең композиторы, рәссамы, сценографиясы, костюмнары, ут куючысы рәссам дип була инде, художник по свету. Бүтән команда, барысы да профессионаллар, һәрбер эшнең үз остазы. Шуңа күрә менә шушындый бу бик сирәкләргә генә бирелә һәм ничек үзеңне әзерләргә кастингка дигән сорау бик еш килә. Әти-әниләрдән дә мин бик гади генә, кайберәүләр бик җитди карыйлар. Син кастингка килгәнсең, әзерләнмәгәнсең, менә синең теләгең шуннан күренә. Юк, мин алай тәкәбберләнмим дип әйтик инде. Бала килә, баладан сорый башлыйсың. Әлбәттә, җыры бар икән аның. Аның җыры һәр вакытта, бу очракта аңа тагын кире кайтырбыз әле. Җыры бар икән, җырлый торган баланың һәр вакытта җыры әзер була аның. Шул ук итуган телне дә ул кайчан уятсаң да җырлый ала. Биюне, аерым биюдә, менә бу кастингта биюдә нинди бию куясың? Биегәне бии. Без аңа мәсәлән күрсәтәбез нәрсәләрдер, кабатлыйма, ул үзен иркен тота белү. Нинди генә шартларда булса да, чөнки шартлар төрле булачак һәм менә шушы сынауларны, остазлар биргән сынауларны үтәү, ул төп сайлаганда менә шуңа карала. Ул инде каядыр иренелеп килгән шигырь, аны кемдер менә кулларыңны булай куй, тегендә 2 адым атла, тавышыңны катырак кычкырып җибәр. Андый куелган шигырьләр алар гадәттә төп баланы тегеле ачып бирә алмый, шулай бит? Әлбәттә, өйрәнеп килгән, шигырьне өйрәнгән, кулны булай күтәргән, интонация. 2 ел буе сөйләгән каядыр. Анысы да кирәк, анысын да бит бөтен бала булдыра алмый. Менә анысы да бар. Шуңа күрә барыбер ул бит әле әтәнисен тыңлаган, тәрбияченең, укытучының тыңлаган, өйрәнгән. Бу аның өчен барыбер зур плюс. Зур плюс. Ни өчен? Чөнки ишетеп кабул итә белергә кирәк. Киреләнмичә генәме? Ә бит балаларда бигрәк тә хәзерге заман балаларында кирелек ул бар, әлбәттә бар, ләкин кирелек белән бергә аның ул кирелек сәбәп белән бергә барырга мөмкин. Аңлыйсызмы? Моны аны хәзер теге балалар төрле була бит. Кабул итә белергә кирәк, ишетә белергә кирәк. Һәм күпме дәрәҗәдә шуңа бирелергә кирәк. Менә мәсәлән biz менә кастингка инде теге әзерләйбез инде биремнәр, сораулар бит инде. Минем бер генә теләгемне әйтәсем килә. Бар ике әйбер. Дулкынлану һәм курку дигән әйбер бар. Мин әйтәм, теге ишетсеннәр, белсеннәр, курку булмасын, дулкынлану гына булсын. Чөнки курыктыңмы, бетте, син ябылмыйсың. Ә менә дулкынлану, миңа калса дулкынлану дигән әйбер, ул нормаль кешедә булырга тиеш дулкынлану. Ул күпме дәрәҗәдә хәтта илһамга бирә. Җаваплылыкны күрсәтә, димәк, җаваплылык. Дулкынлану булдымы, сине барыбер ул яктан да җыя, физически, мораль дип әйтик инде, һәм үзеңнең куйган максатыңны эшләргә ярдәм итә ул. Менә
Курку булмасын. Дулкынлану Хата булсын. ясарга куркырга кирәкми. Кирәк түгел. Хата ясау табигый бер профессиональ артистлар да Шулай хата ясый алар. Ә менә шул инде, мәсәлән, аннарысын алар куелган спектакльдә алар тур юл белән барачаклар. Ул курку да югала, дулкынлану да, барысы да. Шуны гына әйтәм, миндә кастингка килгәндә. Бу бит сынау да түгел, имтихан да түгел, синең тормышың да никадәр сыналмый. Бу уен итеп кабул итәргә кирәк. Минем өчен, демәк, бәлки иртәгә булыр. Әлбәттә, андый очраклар бик күп булды. Сәйдәшкә булган кастингта килә алмаган балалар, иләгә алмаган балалар, мәсәлән, менә Декаянада уздылар, 1-2 бала, шундый бар. Димәк, максат кына куярга. Менә теге без укыганда, теге исемә төшән теге безнең балачак име. Менә әгәр дә менә без укыган вакытта, име Алиясман. Менә шундый мөмкинчелек булган булса, менә артыннан этеп бар инде дип торган кеше булган булса, ничек бармас? Менә безгә инде безнең өчен ул театр студиясе өлкәсе ул безнең мәктәптән башланды инде галиядә күп кеше бит күп бала барыбер теге балалар башчасына йөреп инде мәктәп дәврендә укыганда каядыр күренә башлый сәләтеме, аны барыбер укытучылар менә булай теге ул күренә барыбер. Мәсәлән, кастинг узды, мәсәлән, ярак килде ди, мәсәлән, басты, мәсәлән, каршыбызга 4 бала. 4 бала басты. Мәсәлән, бирәсең икән, бер бирем 4 балага име? Монысы теге нигенә пример инде. Мисал, мәсәлән, бер бирем 4 балага. Әгәр дә шул бер биремне 4 бала төрлечә эшли икән, төрлечә үзенчә име? Бу кызыграк миңа калса. Ә инде барыбер теге менә кастинглар теге ничә менә балалар килә. Әлбәттә, матур киенә ул. Ул милли киенә. Анда берсе килде. Курай, 4 курай чыгарып салды. Бер бала килде, исендә калды теге сап-сары киемнән. Курай Барыбер теге милли калфагы бар. Ите карыйсың, беренче теге уйлыйсың менә, монда җыр бар, хәзер җырлый би. Ә ул нәтиҗәдә җырламады, бимәде. Костюмны киеп килгән. Монда әлбәттә теге тышкы кыяфәт кирәк, матур булсын. Ләкин шуңа өстәп эчке әзерлектә ниндидер эчке тулы булуда ниндидер иркенлек тә булса, иҗади якка. Дигәрәктә менә сәнгать театр өлкәсенә бу алар өчен дә, безнең өчен дә плюс, һәм безгә аларны күрү җиңелрәк була. Һәм инде ниндидер бәя бирергә дә безгә уңайрак, һәм кастинг процессы тизрәк тә барган. Менә белүемчә 11 сентябрь көнне булачак кастингта төп игътибар җырга һәм биюгә юнәлтеләчәк. Бу нәрсә белән бәйле? Сез инде шул рәвешле геройлар эзлисезме? Әллә инде башка сәбәпләре бармы? Димәк, тагын бер тапкыр искәртеп узыйк. 11 сентябрь көнне көндезге 12дә башланып китә кастинг. КЦ Чулпан мәдәният үзәгендә булачак. Һәркем дә гариза биргән, һәркем катнаша ала. Гаризалар хайран. Һәм инде без төп максат итеп куйдык, төп шарт итеп куйдык балаларга җыр бию ягыннан алар ачылырга тиеш. Һәм без өстенлекне менә шушы җырга биюгә бирәбез. Ләкин бик оста, ачык, иркен, ялтырап тора торган, җырлый да белмим, бий дә белмәйме? Ничек инде синең? Костюмны кигән. Бәлки ул бөтенләй трикодан килгәндер. Минем өчен костюмда мөһим түгел. Шигырь дә менә мин үзем турында әйтәм, һәм мин хәзер ихлас. Миңа балаларның ачык булуы кирәк. Һәм мин биргән биремне мине ишетеп, тиз арада аңлап, фикер йөртеп, менә шушы өлкәдә дип әйткәндә, үзен күрсәтә алуы. Ни өчен? Чөнки аннарысын, хәзер без музыка һәм биюгә кире кайтачакбыз. Чөнки аннарысын спектакль куйганда ул синең максатларыңны аңламый. 1 көн, 2 көн, бу бит безнең андый мөмкинлек юк. Еллар буе һәрберсенә максатлар аңлатып утырга, яки күрсәтергә, менә булай уйна дип инде, ул юл дөрес түгел. Шуңа күрә аң белән эш итә торган балалар минем өчен бик мөһим. Сине ишетә торган, теләк белдергән. Бөтен эшен ташлап, менә әгәр дә спектакль чыгарганда иртәдән кичкә хәтле чыгардык без мәсәлән Апушын тылсымы төшләрен. Менә бу минем өчен һәм сүземә кире кайтып инде, әгәр дә аның күзе янып тора икән, ул театраль яктан аның сәләте зур икән, җырламаса да, биемәсә дә, аңа Апуш театр студиясенең Чулпан мәдәният үзәгендәге ишекләре ачык. Ни өчен җыр һәм бию?
Бу минем хыялым гына түгел, миңа калса барлык театрны яраткан һәм театр гомумән татар халкы бит җырны бик ярата инде, җыр сәнгатен. Мин үзем гомумән җырдан тыш тагын хәрәкәтне бик яратам. Шуңа күрә шушы ике жанр кушылган очракта миңа калса искиткеч тамаша килеп чыга. Балалар сөйли дә ала, үз-үзен тәкъдим дә итә ала. Хәзер күбрәк я җырга, я биюгә, яки сөйләүгә. Менә шушы синтезны берләштергән театр барлыкка килсә, Апуш балалар студиясының мөмкинлекләре бар. Әйдәгез, эксперимент түгел, эшләп, шушы юнәлештә эшләп карыйк дип тәкъдим ясадым. Гүзәл Рәмзиловна Сагитова кабул итте. Әйдә, Алия, булсын әле дип. Шуңа күрә без әлбәттә җырлы, биюле балаларның бер әзерәк өстенлекләре була иде. Аңлашылды. Менә беренче кастингта безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Хәзер әйдәгез шул хакта сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. 1, 2, 3. 4 сентябрь көнне Апуш театр студиясенә беренче кастинг гөрләп узды. Оештыручылар әйтүенчә, гаризалар саны 90ннан артык. Бүген зур вакыйга, татар балалары өчен зур игътибар һәм зур бәхетле мөмкинчелек туа бүген. Шунысы гына куркыта әзрәк шүрләтә безне Миләүшә Наиловна белән. Без элек балалар килгәндә сайлап алмый идек балаларны, без аларның барысын да алар идек. Шуңа күрә менә бүгенге көн нәрсә белән аерылып тора? Без бүген балакайларыбызны сайлап алырга мәҗбүр. Үпкәләтмичә, аларның күңеленә барбер өмет бирәсебез килә. Әгәр дә бүген барып чыкмаса да, киләчәктә ул барбер үзенең сәләтен күрсәтергә тиеш, үзен белдерергә тиеш дип өметләнеп калабыз. Балалар гына түгел, әти-әниләрнең дә дулкынлануы сизелә. Безнең дә кызыбыз Азалин монда кастинг алып килдек, үзен сынап карарга. Балалар бакчасына татар телле балалар бакчасына йөргән инде, хәзерге вакытта рус мәктәбендә шөгыльләнә. Беренче чиратта инде кастинг алып килеп, әгәр шушы театрда киләчәктә узып йөрсә инде, беренче максат әлбәттә аның татар телен саклап калу. Безнең өчен, безнең гаиләбез өчен бик мөһим сыйфат бу. Балалар ныклап әзерләнгән. Кемдер шигырь, кайберәүләр җыр биюле чыгыш күрсәтә. Мин бүген кастингка шигырь әзерләдем. Ул Габдулла Тукайныкы "Сөткә төшкән тышкан". Менә бит нинди талантлы балалар килә икән сезгә. Без барлык татар телен популярлаштыру өчен шушы проект, мэрия тарафыннан булдырылган проектның 3нче кастингына барлык балаларны чакырып калабыз. 11 сентябрь көнне Апуш балалар театр студиясы сине көтә. Тагын нәрсә мин дә эстәп әйтим инде, килегез. Җыр, мәсәл, бию сездән, калган белем Бездән. Рәхим итегез, шулай бит. Шуның белән инде безнең тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашты. Чыннан да менә Казан шәһәре мэриясе безнең телебезне, мәдәниятебезне үстерүгә үзенең зур өлеш кертә. Әлеге проектта чәчәк атсын, гөл үсештә булсын дигән теләктә калабыз. Сезнең белән сау булашабыз. Укышлар сезгә. Киләчәктә дә мондай очрашулар булып торсын иде. Күрешергә язсын. Амин. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.